Ana dostlar, men Tatar Ajali oğluna geldim. Yaşusan rayonunda onun indi tarixin bilirge bir kızıklı isimi. Hem o bugün nasıl bilen yaşay. Men indi meni qoşaldı Gülnara Fidaylevna. Oğul başlığı. Neçe hallarınız? Eybet Rasim, rahmet. Siz mında oğul başlığı olup köp tanışysizmi? Мен авыл башлыгы булып эшли башлаганга 11 ел кетти инде. Aha. Bu oğullar neçeksin indi? Üsemi ili ulemi? Жок, авыллар наоборот кимип бара. Халык кими, Eye. яшьләр авылда калмый, перспектива юк. Kitip barlar Шуңа ими күрә bitirirse. бөтенсе китеп баралар. Авылда в основном олылар, пенсионерлар. Eye. Hatırda çırakta firma kuram ışıyım son. Фермада Красный Востокның животноводческий комплексы Азалеева дип атала. Анда терлекчелек белән шөгыльләнәләр. Aha. Но яшьләрнең бик фермаларда эшлисе килми. Şu indi ya, ofiste oturası kileyim motor jede. Ama da nişik tege halk kubrak nasıl bilen şugullanasın? Gümmen tege nişik yaşay bu oğul. Ничек дип әйтим икән? Һәрберсе үз тормышы белән яши. Eye. Авылда калганнар шул Красный Востокта эшлиләр. Eye. Киткәннәре шәһәрләрдә безнең 100дән артык менә пропискада булган 100дән артык кеше Зелендовский, Казан, Волжск Barı bir şeyler indi. барып эшлиләр. Күбесе торып эшли. Квартиралар алалар, сатып алалар. Авылда калганнар, минем әйткәнемчә, шул фермалар эрдә эшлиләр. Бездә отряд бар. ОВЗП Заволжье дип атала. Алар инде чәчүлек белән шөгыльләнәләр. Eye. Менә күбесе әле шунда эшли. Aha. Kubrak ülkenler indi bundayım ya. Авылларда күбрәк өлкәннәр пенсия яшьтәгеләр. Sizin oğul jirliğine nişe oğul kileyindi? Безнең авыл җирлегенә 5 авыл. Eye. Менә татар әҗәле, рус әҗәле, татар наратлысы, рус наратлысы, и Карашәм дигән авыл. Eye. Bunda kazaklı isimler tağında var ki değil mi? Tatar Кызыклы jende. исемнәр. Karaşam degen değil mi kazak? Карашәм тоже Карашәм дип тә менә Eye. аңлаткан дип тә әйтәләр. Eye. Менә монда теге köp ozap gitken barayım teге kazak bitin ismi Tatar Ajali degen. Teге Rusyası Tatarskiy смерть bulayım. Әйе. Монда килеп төпләнгән кеше үзенең смертен ала дигән сүз диге. Беренчедән шулай дип тә әйтәләр. Үзенең үлемен тапкан, әҗәлен тапкан диләр инде беренчедән. Икенчедән анары Каюм Насыйриның китабында язылганча, Хаҗи Гали дигән Болгар ягыннан кеше килеп урнашкан. Ул 6 кеше белән килгәннәр алар, аннары авыл барлыкка килгән булып чыга инде. Ул китапта язылганча. Аннары Хаҗи Галине теге озынча әйтеп әйтмәс өчен Ажали дип кенә җиргәннәр диләр инде. Монда бит рус кешеләре дә бар, рус Ажали дип. Менә ул Ажали гаиләнгән. Шуннан инде Әҗәл дигән исемдә килеп чыккандыр дигән уйдырма бар. Риваят. Бу булса бик теге ни була бит бу? Теге исеме битне кызыклы. Теге шундый кызыклы тарих иштәсе килә. Бу булса теге бик кызык талмый бит бу. Теге сүзне генә үзгәрткәннәр дә. Сүзне генә үзгәрткәннәр дә, Ну дөресен мин битне уйлаганым монда татар әҗәле дип әйтелгәнче диге ничектер. Әҗәл белән бәйле дип, әллә берәсен теге үтергәннәрме, анда теге яулаганнармы? Андый хәлләр ишетелмәгән. Сугышлар булганмы монда? Юк, андый хәлләр, конечно, ишетелмәгән. Ну Иван Грозный узган инде безнең бу территориядан. Иван Грозный узганмы? Иван Грозный. Казанга баргандамы? Именно менә шушыннан узган диләр. Менә бездә күрәсезме, 2 зират. Менә татар зираты, Истәрәк, Крәшин зираты диләр. И Иван Грозный узганда шукыннарга булып чыга инде. Татар әҗәлендә. Ничә өй? Хәзер 34 җырт, элекеге 200гә кадәр булган, но только ул авыл именно менә хәзерге урында түгел. Безнең бит инде Гөвнә елгасы ага, Русча Купня дибез инде без аны. Гөвнә елганың сының теге ягында рус әҗәле урнашкан, бу ягында татар әҗәле. Менә елганың бер ягында рус әҗәле булган, икенче ягында татар әҗәле. Ул авыл, элекеге авыл татар әҗәленә елгага якынрак урнашкан булган. Бу Алар аннарысын күчеп килгәннәр менә монда тавасынарак. Хәзер ул вакытта 200гә якын йорт булган, зурайган дип сөйлиләр. Хәзер всего 34 йорт, 63 кеше яши бүгенге көндә. Рус әҗәлендә ансы зуракмысың или? Рус әҗәле зуррак, анда бүгенге көндә менә 28 кеше яши. 40 йорт. Монда сезнең бу җирлектә мәктәптәр, безнең шифаханәләр, балалар бакчасы. Зур мәктәп, 11 еллык. Хәзер юк инде. 2009 елда мәктәп ябылды. Балалар булмастан инде. Балалар
da kimedi, anlarsın Tatar Tanayı avulunda zor 2 etajlı mektep tüzüldü. Eye. Balalarını avtobus bilen şunda jirte başladılar. Hali hazırki vaqtda mana bu oğul jirliginde balalar barmı mektepke okuy turgan? Bar, bugünkü günde 16 bala jiri. Ha, hali bar ekan. Ne Bar. olar? Tatar ejelinden barlığı 4 bala, Elul 4 bala da bulmağın buları. Eğer de İdrisov, Yunus abilar ailesi 3 balаны apekaga almağın bulsalar. Ha. Aha. Mine. Yaşlar kolmu etemedi. Tuğan balalar da yok hazır avullarda. Mana Yunus abay Tatar Ejeli oğlunda terbiyege 3 bala alganlar. Kaçanrak buldu bu Yunus abay? Oy, menden sorarsan malay. Ha, malay 9'da bitirdi mene. Onu kichkinadan olgan edi. Eye. Av balalar koylar terbiyelendirirsen. Dorlattan mı? Nurlatda qo'ysalar qo'yadi. Unutqanda qani. Eye. Ko'pdan ham Eye. Mektepte okuyorlar mı balalar? birsi chiyidini bitirdi, birsi beshini qizlar. Oqoli singildi. Evet okuyorlar mı sen? Aybat, aybat. Malayda aybat o'qiy. Mena 9'dan so'ng o'qimayman deydi, shu o'qimayman deydi. Nişer. Ketardi 9'dan so'ng ketardi. Düzel midir? Tağın 2 yıl okurga. To'ydirdilar, yiqilari bilan deydi. Aha. O yo'q o'shani. Mektepten nese? Akılda verirler mi? İlk hafta o'shani tanayga. Fotoğraf gittilerinde var. İyi kelib olaman da qopqati bilan hatta. Hep kelib qo'ya. İyi. Orada kılmasan da bala algasın terbiyege. Bir ne bitkazimda ilash bitdi. Hozir naborib mana uyda bo'lmas qiyin. İran bitti kızay mı? Ha, ne yo'q. Tege. Ne yo'q deb. Hazır ide iki okuna indisi mi? İyi abi İngilizce okuyun. La mala ideyi. Onu tutup bulamın da o ha yırtık balıkka gitti yani koymagan o. Ha şoy mu ne? Balık alacak mısın? Bekler bir de işte balık tutup koydu kalıyor koşan. Yara evet bittin de ezrak şokul mu ne? Ella koyda jürgen şey. Ya orada şirgal da çıkıp bir de o. Yara mındı isimini kızak isimini oğulda yaşa çıksın sizge. Onlardan onlar yaşlandı. Tege Tatar ejele bittin de Rus etkende Tatarskaya smert bula. Çıksın yaşa oğumunda. Yoksa ya. Yoksa mana İlete isimine siz tege biktege ihtimal misin? Yok. Mana bu mana yo'lig'ini diye. Mana orqali chiqib bo'lmaydi tan, orqali chiqib bo'lmaydi. Mana znak tura. Ona znak qal bir nimi. Bu tura. Mana Gulnara Fidayevna biz mana koya kildik hazır. Biz hazır Tatar ejeli avulunda. Tatar ejeli avulunun почти иң ылык кешесенде безнең татар әҗәле историясын яхшы белүче Мухтаров Ризван Гумәр улы. Ризван абый безнең. Rizvan abi nişe hallarıgız? Haller Sadırga jarisi. Tatar ejeli oğlunda yaşa nişe көңілі mi? No, men şunda tuğan benim için en yakın avlumdu. Rizvan abi Tatar ejeli bitinde Rusya etkende Tatarskaya ekspert bula. Şolay. Nişe oğlunun ismi şundaysın? Koyan kep çıkan o. Avlum, Birak tege kızık isim. no, avlum isiminin çıkışı turunda iki türlü uydarma var. Uydarmanın da birisi sen biz bilip bitirmeybiz. Hoş Ali degen kişi yaşagan bunda ol kelip tüplengen bulurga tiyişinde bu жерге egerden birinci rivayet boyunca. İkincisi mine bunda Rus ejeli bilen biz көршілерінде элек авыл жылға ошағына болған бір-біріне Rus ejeli bilen Tatar ejelinin işikleri. Nogunda yaşayan kişiler de Tatarlar da Ruslar da ziyan görgenler mine o yoldan yürgenler yol basarlar. Anda o satып aluşular tege sevdagarlar yolda bulgandır. Alarga şol tabir sizlep kişilerini bitirgenler, talaganlar. Şundan soň bizning avul kişileri mında çeşme de var. Çeşmesi de bulgaç. Ol yerden köçünüp kelgenler mında. Bizning avulning hazırki yaşagan orununa. No, ondan sonunda ikinci türlü rivayetinde bayandır nige burungi zamanlarda Bulgar jerin Çengiz Han yemirgen bitinde. Anda halk ne kuresin
бик каты кырганнар, кошырга мәҗбүр булганнар. Кем кая коша? Ала. Менә монда килеп төпләнгән. Менә Алар теге үлемнән теге качып монда килгәннәр инде. ну вот аларны да үтереп или Аллаһка да алып киткәннәр булганнарын да бар. Менә шунда килеп төпләнгән дә бер сөймәгән монда или калганнармы? Менә бер авылның өлкән кешесе әйткәнде, бүтән бер кайда бара алмыйм, әҗәлем шунда булсын дип. Шундай әйбер бар инде, шундай Шундай риваяты бар инде. риваят бар. Татар әҗәле белән рус әҗәле сен ничек аерыласың? Тегесе татарская смерть, mesela русская смерть була бит инде. Нәрсәсе белән аерыласың алар? Ну күрәсең ул анда Или сүзе калганда инде, просто теге русча, татарча куйганнар инде. җирлекнең бер исеме булгач инде татарская зелеева, русская зелеева. Менә Ризан абый миңа бер шундый кызык әйбер сөйләделәр шушы авыл турында. Янәсе элек монда теге купецлар жүргән инде шушы авыл буйлап. Һәм алар монда килгән курыкканнар, чөнки монда местный теге татарлар, җирле татарлар аларны я үтергәннәр, я бөтенләй белән талап калганнар дип теге. Шуңа күрә татар әҗәле дип исем кушканнар дигән шундый сүзләр бар. Монысы дөрес микән ул? Мин мондай сүзләрне ишеткәнем булмады үземнең. Революциягә кадәр булганда, революциядан соң монда 17 елларда менә монда күллесендә бер таушык бар. Аны әйткәннәрендә алып бабай чабатасын шунда калкан икән дип. Аның бу ягындагы җирдән анда бик күп тракторлар сокалый башлагач күмелгән җир астында күм яшерелгән булганнарындалар бик кыйбатлы әйберләр чыккан анда. Ну, алтын, көмеш Хазинәләр инде. Аны кем табып каядыр урнаштырганды, кемнәндер музейга да эләккәндер инде. Хәзер бармы икән сонда берәрсе? Барып карамыйкмы? Менә монда бу күренә шунда сукалаганда чыккан ул. Хазинәләр бар кайда? Аны карашаннар беләдер, бәлки аларга да. Ул теге сәүдәгәрләрдән калган әйберләр микән соң инде ул? Белмим, ул монда күрәсәң байлары да булгандыр инде. Монда шул теге таулар булмаган дип уйлыйсыз, димме? Талалар булган, только үзебезнекеләр тарафыннан түгел, үзебезнекеләрне талаганнар, рус әҗәлендә талаганнар анда. Аннары Арслан ваҗакларына җиргәннәр алар, Подберезье, шуннан Канашка да чыгып киткән булганнар аксы. Канаш Чувашиягә. Алар ның кешеләре булгандыр бәлки. Менә монда яшәүчеләр, шулар банды белән элемтә тучылар. Сез кайсы банда турында сөйлисез? Кемнең? Шәкүр. Шәкүр каракмы? Тегеләрнең тоже алар бит везовыйдан. Шуның белән боташтырырга мөмкин дисез инде, шушы теге. Бу жол ул сәүдә жолда булганды, аралашу жолда булган. Менә хәзерге везовый поселогыннан турыга рус әҗәләре аркылы киткән ул тагын кая волость ул Арсланда булмаган, нидә Багайда булган әллә. Менә жоланың шундый талаучыларны минем ишетеп белүемчә алар оештырганнар. Талап кешеләрне атлар белән килеп шундый налет ясап алып китәсен, алып киткәннәр, каршы торучыларны күрәсең инде үтергәннәр дә. Татарлар менә русча әҗәле урыннан күчмәгән. Безнекеләр күченеп менә монда килгәннәр инде. Шулай дип сезне әйтәсез ки, бу теге шундый сүз чыгу, менә якобы монда бу авылда купецларны талаганнар димәймен, теге Шәкүр карактан килергә мөмкин дип әйтәсез инде. Шунда теге боташтырганнар инде, теге тарихларын боташтырганнар. Менә Шәкүр карак бит монда теге Кушы районында булган бит. Кайбыш районында. Шуңа күрә аның теге тарихы мондагы авыл белән туры китергә мөмкиннәр дип. Шуннан теге шушында чыккан инде. Гөлнара Фидайловна, сезнең утыра торган җир кая соң? Рус әҗәлендә без. Ансыда менә рус әҗәле дип атала. Ансыда рус әҗәле. Авыр түгелме соң андый авылда эшләү диге? Мин нигәдер игътибар да бирмәдем. Бу авылга килүемә 33 ел була бу ел Алла берсә. Но нигәдер бер дә игътибар бирмәдем. Мин бит аны элеккечә теге
Rus ejeli, Rus авылы булгач, гел русская зелева дип сөйләделәр бит инде. Русская зеле biz аны ejel итеп воспринимать итмәдек ничектер ул вакытта. Аннары инде ул вакытта тик телдә язылмыйдыр, русская зелева гына. Аннары татарчасы рус ejeli булгач, куркынычрак кебек инде. Буны игътибар бирмәдек. Yok ama siz kirgaçtın bir istakı iştikaçtın tıkan çık bulursa sizin tıkan reaksiya. Nasıl diye bilazası bu isim tıkan tataşası imine işte. Ne bilesizmi? Bir нәрсә дә белмәдем. Шулай тиеш булгандыр дип кенә уйлап куйдым. Те коргау хәстек. Юк, андай хис булмады бердә. Anda hiç yok bir şeyde. Буда Булмады. җирле халыктан мин монда. Юк, уйламыйлар бер нәрсә дә. Алар ияләнгән инде элек-электән. Шулай буларга тиеш дип кабул итеп алалар. Мәгънәсен беләләр мисың tıkan? Каян чыкканын нәрсә Bilip beterip olmuş. От иде белеп бетермиләр инде. Әйтәм бит, Каюм Насыйри язылган китапта гына укып, бераз таныштыр инде.